إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Ғаламнарны юктан бар кылып, безне үзенең шиксез ниғмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһыга мең шөкерләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән иң күркәм үрнәк булган сөйкле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһының сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәр кайсыгызны тақвалыкка чакырам. Аллаһның әмерләрен үтәгез, аның харамнарыннан тыелыгыз. Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хакка туқатih ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Әмерләрен тиешенчә үтәп, харамнарыннан тыелыгыз. Мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз. Имам Бухари һәм Муслим хадисләр җыентыкларында килә. Абу Хурайра радиллаһу анху тапшыра. Шулай бер вакыт Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям кешеләргә мөрәҗәгать итеп халак итә торган, кешене юкка чыгара торган 7 гынахтан сакланыгыз дип әйтте ди. Бу сүзләрне ишеткәч, сахабалар аңа карап: "Я Расулаллах, бу нинди 7 гынах? Кешене халак итә торган, кешенең тормышын җимерә торган нинди 7 гынах?" дип сорадылар. Шуннан соң ул санап китте ди. Беренчесе Аллаһыга ширк кылу. Каядыр, кемнедер, нәрсәнедер Аллаһ белән бер дәрәҗәгә кую ширк була. Бу иң зур, иң куркыныч гынах һәм күфрлектер. Аннарысын сихр дип әйтте. Сихрчылык, күрәзәчелек, багучылык исламда күфрлек санала. Аннарысын Аллаһ харам кылган җанны кыю, ягъни кеше үтерү диде. Иң зур гынах. Аннарысын рибадан, харам проценттан кергән малны ашау. Риба хисабына баю, риба хисабына ашау диде. Аннарысын ятим булган, әтисез калган сабыйның малына кул сузу. Чөнки ул үзен яклый алмый, ул әле сабый. Аны алдап, җайлап, майлапмы, көч беләнме мал ятимнең малына кирү диде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Аннарысын сугыш кырыннан качып китү. Менә синең белән бергә сугыш кырында калганнар шул вакытта куркып качып китү шушы гынахларга керә диде. Аннарысын 7-нчесе пак булган, гыйффәтле булган, чиста булган мөселман хатыннарын, мөслимәләрне азгынлыкта, фахишлектә, зинада гаепләү диде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Менә шушы 7 гынах Аллаһның илчесе нәрсә диде? Бу кешене халак итә. Губительные грехи диде. Бу гамәлләр кешене юкка чыгара диде. Аллаһ Тәгалә безләргә халал ризыклар бирә. Шушы халал ризыкларны эзләү өчен, табу өчен безгә халал кәсеп, халал сәүдә, халал юллар ача. Һәм кешеләрнең шушы халал булган юллардан китеп харам аша, кеше хакына кирип, золымлык белән мал җыюы зур гынах булып тора.
һәм шушы харам юл белән мал җыюның бер ысулы ул да булса риба. Риба, лихва дип әйтәләр. Кешедән 100 сум, кешегә 100 сум биреп, ул кешедән аны 120 сум итеп ал. 10 килограмм хөрмә биреп, мин сиңа бирәм, бер атнадан миңа 10 килоны 12 килограмм итеп. Ягъни, менә шушы риба дигән әйбер, ул безнең динебездә зур гынахларның берсе, хәтта шушы 7 гынахка керде. Һәм Аллаһ Тәгалә Ниса сүрәсенең 161 аятында әйтә: "Ва ахзихимур риба". Хәзер аларның риба турында әйтәм диде. Кемнәрнең? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында риба белән иң күп шөгыльләнгән кабиләләр яһуд кабиләләре булды. Иудейские племена. Һәм алар моңа кадәр акча җыеп өлгергән халыкка, кешеләргә, әҗәткә акча тараттылар. Ләкин мин сиңа шуның кадәр бирәм, мә гаиләңне тотып тор, игенеңне шәш, ләкин син миңа бу әҗәтне арттырып кайтарасың дип, берничә өлеш арттырып процентка бирә иделәр. Шуның белән байый иделәр, шуның белән гади халыкны талый иделәр. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? "Ва ахзихимур риба". Аларның рибалары турында әйтәм ди. "Ва кад нуху анхи". Бу аларга харам кылынган иде ди. Хәтта алар Коръәнне танымасалар да, аларның Тәуратларында да, аларның китапларында да риба җыю харам иде. "Кад нуху анхи", аларга тыелган иде. "Ва аклихим амвалан наси бил батил". Һәм Аллаһ Тәгалә, мин аларның ди сезгә әйтәм, кешеләрнең малларын ялган белән, кешеләрнең малларын зулымлык белән алалар ди. Чөнки ни өчен риба харам? Чөнки рибада гаделлек юк. Риба ул зулымлык, ул кешенең малына хаксыз кирү. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез шушылар турында әйтте: "Ва а'тадна лил кафирина минхум азабан алима" диде. Һәм без аларның арасыннан кафир булганнарга каты газаплар әзерләдек диде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында да әйе җәмәгать, рибага акча бирүчеләр бар иде. Һәм риба аларның китапларында да, һәм аларның гына түгел, насараларда да, христианнарда да, иудейларда да аларның китапларында риба харам булды. Һәм мөселманнар өчен дә риба харам. Ләкин без күрәбез бүген шушы киң таралган 3 дин әһелләре дә, яһудлар да, насаралар да һәм кызганыч без мөселманнар да 1000 хәйлә эзлибез һәм табабыз Аллаһ харам кылган рибаны үзебезгә хәлал итер өчен. Баш аяк рибага шумган кайбер кардәшләргә насихат кыла башласаң, әйтерсеңлә ул алдан әзерләп куйган. Менә беренче аклануым, икенче, өченче кыямәт көнендә Аллаһ каршында нәрсә дип акланырсың? Күпме хәлал юллар бар. Хәлал сәүдә юллары бар. Гадил булган, кеше рәнҗетмичә, кеше таламыйча да байып була җәмәгать. Ләкин Аллаһ каршында нәрсә җавап бирәселәрен уйламыйлар. Һәм кайбер кешеләр, әйе, алар гынахлы диләр. Алар процентка акча бирәләр. Ләкин мин бит бирмим, алам ди. Мин бит мәзлум ди. Залим түгел ди. Шуңа күрә миңа аның нинди гынахасы бар инде дип, ничә мәртәбә үз кулагым белән ишеттем. Андыйларга Пәйгамбәребезнең җавабы бик төгәл һәм кыска. Сахих Муслимда килә. Җабир исемле сахаба әйткән: Аллаһның илчесе ләгънәт кылды ди. Проклял ди. Ләгънәт кылды. Кемне? Риба белән акча бирүчене ди. Кем риба белән акча бирә, ул Аллаһның илчесенең ләгънәтендә. Ул акча малны алучыны ди.
Қарағыз, процентқа беруші генә түгел, под процент алушы да шушы дұғаның астында, бәд дұғаның астында. Хатта аларның килешүләрен язып утырушыны ди. Ул бирмәде дә, ул алмады да. Ләкин ул договорны төзергә булышты. Юрист муланда, башкасымы. Аны дагын ләгънәт кылды. Һәм шушы сделканы шахид булган ике свидетель аларга да Аллаһның ләгънәте булсын дип әйтте ди. Шулай иттереп, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһыга мөрәҗәгать итеп дуа кылды. Дуа кылды. Шушы рибаны бирүче, алучы, язып торучы, хатта шахид булучыларга да Аллаһның ләгънәте төшсен диде. Нәрсә ул Аллаһның ләгънәте? Пәйгамбәребез әйтте, Аллаһ бу кешеләргә үзенең рәхмәтен бирмәсен, рәхмәтеннән мәхрүм итсен, үзенең ярдәмен бирмәсен, Аллаһ аларның бәрәкәтен алсын, бу сәүдәләренең бәрәкәте булмасын дип Пәйгамбәребез дуа кылды. Шуңа күрә барып кемнәндер рибага акча сораганда, кемгәдер биргәндә Пәйгамбәребезнең дуасын искә төшерергә кирәк. Менә ул синеңа дуа кыла, һәм аның дуасы Алла сакласын кабул була. Кай вакыт кешеләрдән ишетергә туры килә. Рибаның нинди айырмасы бар? Шул ук сәүдә бит инде, коммерция диләр. Әйе, җәмәгать. Аллаһы Тәгалә хәлал кылган сәүдәне Совет заманында да спекуляция диделәр, аны башка шамлаттылар. Кемдер үзенең бизнесын, үзенең сәүдәсен күтәрергә тырышса, аны дошман күрделәр, һәм бүген дә бар. Ләкин җәмәгать, сәүдә белән риба бер була алмый. Әгәр дә сәүдә белән риба бер булса, Аллаһы Тәгалә рибаны юкка чыгарам, сәүдәгәрләрне хәлал сәүдә белән эш иткәннәрне Пәйгамбәрләр дәрәҗәсенә күтәрәм диде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, кыямәт көнендә дөньялыкта гадел сәүдә иткән пәйгамбәрләр белән бергә булыр диде. Шуңа күрә риба белән сәүдә бер була алмый. Қалу, алар әйтәләр ди, иннамал бай'у мислу риба. Сәүдә бит инде шул риба кебек инде ди. Алар икесе дә бер бит инде ди. Монсы да арттырып сата, монсы да арттырып бирә ди. Ва ахаллаллаху ал-бай'a ва харрама ар-риба. Аллаһ ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, сәүдәне хәлал кылды ди, рибаны харам кылды ди. Шуңа күрә икесенә дә процент, товарга дагы 20% төп сата яки 30%, акчага да бирә. Ләкин берсе харам, акчаны акчага сата, берсе Аллаһ Тәгалә хәлал кылды. Шуңа күрә икесе дә алар бер була алмый. Һәм кай вакыт әле безгә әйтәләр, менә бүген соңгы вакытта Диния нәзарәте, Аллаһына рәхмәт яусын, муфти хәзрәткә бик көчле бара Татарстанда хәлал инвестицияларны күтәрү. Бүген бөтен Рәсәйгә танылган зур банклар, алар бүген бездән сорыйлар, мөселманнардан, имамнардан, устазлардан, әйдәгез, нишлик бездә хәлал продукция ясыйсыбыз килә дип, һәм бүген Сбербанк булсынмы, Акбарс банклар булсынмы, Тинькофф башкалар, әлхәмдүлилләh, тәкъдим итәләр хәлал булган инвестицияларны. Бу бик яхшы, бу бик зур җиңү. Без качандыр шатлана идек, наконец-то хәлал колбаса ашый башладык дип. 20 ел элек, 30 ел элек. Бүген без шатланабыз. Безнең коммерсантларга, бизнесменнарга мөмкинлек туа башлады хәлал кредит алырга, хәлал инвестиция. Кемдер әйтә? Хатта үзебезнең хәзрәтләр әйтәләр, нинди хәлал булсын инде ул ди. Аның проценты тегесенекеннән күбрәк ди. Җәмәгать, хәлал и халява это не одно и то же. Әгәр дә кемдер уйлый икән, хәлал ул халява дип, ул ялгыша. Хәлал һәрвакыт башта мәшәкатьле була. Хәлал ул процентсыз дигән сүз түгел. Процентның бар хәләле, хәлал түрі бар. Гадел булган бар аның харам түрі. Һәм бүген устазларыбыз шуның өчен җаваплылык алалар үз өстенә. Шуңа күрә икесе бер дип әйтеп булмый. Хәлал никахта авыр, кай вакыт әтисенә барып сорарга кирәк, сакалыңны селкеп, әти бирәле кызыңны дип. Ул сиңа сораулар бирә. Аны сорауларына җавап бирергә кирәк. Мәшәкать.
Аннан никах үткәрергә кирәк, хәзрәт чакырырга кирәк, аннары соң аңа яшәргә урын булдырырга кирәк, ашатырга, чиртергә мәшәкать. Нәрсә мәшәкать дип хәзер зина кылырга китергәнме? Бүген бу кызның башына җиттем, иртәгә теге кызның перчатка кебек. Шуңа күрә хәләл ул башта мәшәкать кебек күренә, ләкин хәләл никахта бәрәкәт диде Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям. Хәләл никах ул синең ризыгыңны арттыра һәм синең кайтып хатыныңны кычаклап үбүең, аны ашатуың, чиртүең бөтенесе садакадан китә. Монда син Аллаһның ризалыгын аласың. Ә монда син Аллаһның ачуын, газабын аласың. Зинада фақирлек диде. Шуңа күрә монда да җиңел юл эзликме? Юк, җәмәгать. Шуңа күрә проценты кай вакыт күбрәк чыга дип хәләлне харамга әйләндерергә ярамый. Аллаһ Тәгаләнең хәләлендә һәр вакыт бәрәкәт булачак. Сәүдәңдә, эшеңдә Аллаһ ярдәм бирәчәк, әгәр дә син хәләл белән генә эшләсәң. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә үзенең бәндәләренә мөрәҗәгать итеп әйтә. Рибага кирмәгез ди. Әгәр рибага кергән булсагыз, тәүбә итегез ди, чыгыгыз ди, төзәлегез ди. Әгәр дә төзәлмәсәгез, мин сезгә сугыш игълан итәм ди. Я объявляю вам войну ди. Моны кем әйтә? Моны Аллаһ Тәгалә әйтә. Я айюхаллазина аману тақуллах. Эй иман китергән бәндәләр, о те, которые уверовали, иттақуллах. Вазару ма бақия минар риба. Ин кунтум муъминин. О те, которые уверовали, остерегайтесь гнева Аллаха. И не берите оставшуюся часть лихвы, не берите ничего из риба, если только вы являетесь верующими. Если в вас есть иман, если в вас есть вера в Аллаха, не берите оставшуюся часть от риба. Аллах предупреждает нас. فَإِنْ لَمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ. Но если вы не сделаете то, о чем я вам сказал, это кто говорит? Это Аллах говорит. Если вы этого не сделаете, то знайте, что Аллах и Его посланник объявляют вам войну. Аллах объявляет войну всем ростовщикам. И всем, кто сидит, у кого бизнес, у кого работа, жилье, машина, сидят на запретных процентах, Аллах всем объявляет войну. Поэтому, мой дорогой, мой любимый брат, не шути с Аллахом. Не шути с Аллахом. Ты уже 10 лет говоришь и обещаешь, что оставишь риба, но почему-то до сих пор пребываешь в этом. Собери свою команду. Найми спецов. Поставь себе и команде задачу и скажи им: у нас беда. Сам Создатель небес и земли объявил нам всем войну, и мы должны понять, что мы в этой войне проиграем. Как нам избежать этой беды? Как спасти бизнес, организацию, бюджет наш, имущество от этой беды? От этой беды поставьте цель, задачу. Мы же совещаемся, руководители собирают совещания, нанимают специалистов, экономистов, финансистов, бизнес-коучеров, тренеров. Привлекайте, думайте, штурмуйте, но избавляйтесь от этого. Я знаю, в последние годы бизнес-тренеры, коучи проводят много семинаров. Началась пандемия, начали проводить семинары, как сохранить свой бизнес во время пандемии. Потом начались санкции, проводят семинары, как выжить в условиях международных санкций и так далее, и так далее. Я не говорю, что это бесполезные семинары. Почему? Есть польза. И я знаю, что много братьев наших, они участвуют в этом и тратят немалые деньги. Но давайте объявим семинар. Бизнес-семинар на тему, как бизнесу избежать войны с Аллахом. Вот как избежать нашим братьям, которые стараются что-то сделать, построить, как им избежать?
войны с Аллахом. Что делать для того, чтобы нашему брату Аллах не объявил войну? И посмотрим, сколько братьев придут на этот семинар. Аллах сказал: «Ямхакуллаху риба ва юрбис садакат». Аллах будет уничтожать риба. Залез в риба, знай, ты враг Аллаха, и Аллах будет уничтожать твой бизнес. Аллах будет лишать твой бизнес бараката. И этот бизнес, и эти деньги, даже если тебе покажется, что ты что-то приобрел, что-то нашел, что-то заработал, что-то поменял, вот у меня новые машины за счет этого бизнеса, вот у меня организация, я столько людям зарплату платил. Не плати. Нигде не написано, что у тебя в организации 1000 человек. Лучше пусть будет 2, но ты будешь им халяль давать. Ты же губишь тысячи людей. Тысячи твоих работников приходят домой, харам приносят, и баракат уходит с их семей. И ты в этом начале сидишь. Поэтому Аллах говорит: Аллах уничтожает риба. Ваюрбис садакат. И приумножает пожертвования. Валлаху ла юхиббу кулля каффарин афим. И Аллах не любит всяких неблагодарных грешников. Поэтому риба – это тоже неблагодарность. Аллах дал сотни видов халяльного заработка, а мы ищем себе харамное. Шанкур Аллах сақласын. Рибашы кішінің ақшасын ала. Һәм ул кешедән арттырып кайтаруын сорый. Ләкин шушы арттырган акчага ул алмашка берәр дә бирми. Ягъни кешедән 1000 сумына 500 сум өстәтеп ала да, 500 сумга нәрсә бирә? Исламда син кешегә бирдең икән 500 сум, ул сиңа 500 сумлык товар бирергә тиеш. Бирми икән, ул залим була. Шуңа күрә рибашы ул залим булып чыга. 1000 сум бирә икән, 2000 сум ала. 1000 сум өчен нәрсә бирде ул сиңа? Бирмәде. Шуңа күрә шушы риба золымлык булып тора. Кеше малына керү була. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям нәрсә диде? Кешенең каны харам булган кебек, малы да харам. Син барып кешене үтерә аласыңмы? Юк. Бу җинаят. Шуның кебек син барып аның машинасын ала алмыйсың, телефонын ала алмыйсың, аяк киемен алып китә алмыйсың, һәм син ул кешегә 500 сум биреп 700 итеп ала алмыйсың. Бу харам. Чөнки кешенең каны харам булган кебек, исламда малы да харам. Шулай ук менә бу риба афаты җир өстенә төшкән. Ул кешене эшсез итә. Кешенең һәр вакыт кәсебе булырга тиеш. Кеше эшләргә тиеш. Акча эшләде дә процентка биреп зулымлык кылырга тиеш түгел. Юк, ул халал эшләргә тиеш. Аллаһ Тәгалә әгәр дә теләсә, безнең бөтенебезгә дә ризыкны мич башында ятсак та бирә. Аллаһның көче җитә. Ләкин Аллаһ теләде, һәрберебезнең мич башыннан төшеп, өйдә ятып түгел, хатынның белән талашып, мич башыннан төшеп эшкә китүебезне теләде. Эшләп хезмәт итеп алуыбызны теләде. Һәм Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям нәрсә диде? Үз кулың белән хезмәт итеп алган малдан да, ризыктан да тәмле ризык юк диде. Шуңа күрә менә бу риба системасы ул кешенең кәсебен юкка чыгара. Ул кешене эшсез итә. Аллаһ Тәгалә безне хезмәт итәргә чакыра. Һәм шулай ук җәмәгать бик күп хадисләрдә Пәйгамбәребез хикмәт белән риба гынахын икенче бер гынах белән чагыштыра. Бу зина. Имам булгач, бик күп кешенең әкрен генә дингә килүен күзәтергә туры килә. Әлхәмдүлилләх, кемдер еллар буе дингә килә, кемдер айлар буе, кемдер брод мәчендә җомгага килде дә, күңеле ачылды, 5 намазын өйрәнде дә, әлхәмдүлилләх, безнең белән бергә хәзер гыйбадәттә, иман юлындадыр, кабул итсен. Менә шушында гел күзәтергә туры килә. Ир кеше өчен ислам диненә килгәндә аракыны ташлау күбесенә җиңел, авыр түгел. Бер кешедәген, бер ел буе эчмәдем инде, бигрәк интегеп яшим инде дип йөрмидер. Шулай бит инде. Дуңгыз итен калдыру бер кем күп авырлык килми. Әлхәмдүлилләх, Аллаһ Тәгалә күпме халал итләр безгә бирә. Хәтта тәмәке яман гадәт булса да, привычка.
күпмедер вакытта тәмәкесен дә ташлый. Ләкин минем тәҗрибәмнән күренгән авыр гынах хатын-кыз гынахасы. Хәтта әйткән булды, хәзрәт, тартмыйм да, эчмим дә, менә тегендә тагын икәү бар бит инде, бик авыр алардан башка дип. Менә шуңа күрә ислам күп хатынлыкны хәләл кылды. Һәм менә монда да күрәбез, иратка зинадан тыелу, хатын-кыз фитнәсеннән тыелу җиңел эш түгел. Аны хатын-кызлар аңламыйлар. Аларның башка фитнәләре, алар чәчәк күрсә фитнәләнәләр, без аңламыйбыз аларны. Алтын, көмеш күрсәләр, алар фитнәләнәләр, без аңламыйбыз, безнең үзебезнең фитнәбез бар. Менә шуңа күрә зина афатыннан котылу күп кешегә җиңел булмады. Ләкин карагыз, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, рибаның дигән 73 төре бар дигән. Есть 73 видов риба дигән. Менә шул 73-нең иң җиңеле ди, гынахта иң җиңеле. Үз анасы белән зина кылуда кебек булыр ди. Карагыз, үз анасы белән ди. Ниндидер бер хатын белән түгел, ниндидер бер бызык хатын белән түгел, үзен тудырып үстергән әнисе белән зина кылу кебек булыр ди. Шушы 73 төрле рибаның иң җиңеле ди. Әгәр дә Пәйгамбәрбез моны шундый дәрәҗәгә куйган икән, демәк әле без күбебез аңламыйбыз рибаның нинди зур гынах һәм нинди зур явызлык икәнен кешелек, ил, җәмгыять өммәт өчен. Бу Хаким риваятында килә сахих хадис. Икенче хадис. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, кешенең белә торып рибадан кергән бер дирхам это серебряная монета. Кешенең белә торып бер дирхам рибадан кергән малны алуы ди, ашавы 36 мәртәбә зина кылудан куркынычрак булыр ди. 36 мәртәбә, бер түгел, ялгыш кына барып килде инде. 3 түгел, 36 мәртәбә. Димәк, даими рәвештә зина кылып йөри бу. Менә бер дирхам рибадан кергән мал куркынычрак ди. 36 тапкыр зина кылудан ди. Шуңа күрә, азиз кардәшләрем, Аллаһыга дуа кылыйк. Үзебез өчен, балаларыбыз өчен, киләсе нәселләребез, кардәшләребез өчен бу афаттан китегез. Бу афаттан качыгыз. Малларыгызны, ризыкларыгызны, бизнесларыгызны бу афаттан чистартыгыз. Һәм без сезнең өчен дугадабыз. Без сезнең өчен дугада. Әгәр дә мәчетнең тышындагы дусларыгыз әйтсә сезгә, ярар инде бөтен кеше бит инде хәзер процентта утыра, син генә инде әллә ник кем булма дисәгез, аларын тыңламагыз. Белегез, без сезнең өчен дуга кылабыз. Менә шушында утырган пенсионер бабайларыбыз 5 намазга йөреп, алар сезнең өчен дуга кылалар. Аллаһ сезгә халал сәүдәләр бирсен. Халал маллар бирсен. Халал ризыклар бирсен. Аллаһ бәрәкәтле ризыкларын ачсын, харамнарны япсын безгә. Аллаһ безне сакласын харам маллардан, харам кәсепләрдән, кеше рәнҗетеп алган маллардан. Аллаһ Тәгалә үзе безне эмин кылсын. Аллаһ дугаларны кабул итүче. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафa'ана бил аяти ва зикрил хаким иннаху хувал гафурур рахим.